сөйләп алып китте. Хатыным Рәмзия белән 19 ел яшәдек. Яратышып өйләнешкән идек. Улыбыз да үсеп килә. Әмма ни сәбәптәндер, нишләптер, көндән-көн минем күңелем хатыныма сүрелә башлады. Аның минем янда йөрүе, аның мине ашырга пешерүе күңелемә тия. Ачуымны чыгара. Аның сәбәбе әллә инде безнең эштә Әлфия исемле хатынның килеп, минем алда миңа ярарга тырышып, йылмаеп, сикергеләнеп, кычкырып көлеп, әллә нәрсәләр сөйләп йөрүе булдымы? Нәрсә булганын әлегә көнгә тиклем аңламыйм. Һәм минем өемә дә кайтасы килмей башлады. Күп вакытымны Әлфия белән уздыра башладым. Чөнки Әлфия көндә чәчләрен бөдрәләтеп, көндә күлмәкләрен алыштырып, төрле күлмәкләренә ятышлы туфлилар киеп, кычкырып көлеп, әллә ниләр сөйләп, күңелемне ялмый башлады. Һәм бер көнне мин хатыным Рәмзиягә кайттым да, безгә аерылышырга кирәк. Мин сине яратмыйм, дидем. Хатыным зур суры күзләрен миңа тутырып карады да, бер сүздән дәшмәде. Ул кичне йокы бүлмәсендә ул үзе генә йоклады. Йоклады дип әйтсәм дә дөрес булмас, төн буена ул мендәрен кочаклап елап чыкты. Мин ярты төнгә тиклем аның елаганын ишетсәм дә аны жәлләмәдем, чөнки аңа бер хисем дә калмаган иде. Икенче көнне мин эштән кайтуга Рәмзия миңа булай диде: "Ярар, аерылышыйк соң. Тик минем 2 шартым бар. Син мине көндә йокы бүлмәсеннән аш бүлмәсенә күтәреп илтәсең. Моны безнең улыбыз күрергә тиеш. Һәм икенче шартым, 2 айдан соң безнең улыбыз укуларын тамамлап, имтиханнарын бетерәчәк. Әгәр дә ул безнең аерылышканны белсә, күңеле борчылып, имтиханнарын әйбәт бирмәс", диде.